Мөслим урта мәктәбен тәмамлагач, Венера Семенова Казан дәүләт педагогия институтына укырга керә. Табиб булырга хыялланса да, укытучы була ул. Булачак табибларның укытучысы. Biz инде берничә кыз әзерләндек, целенаправленно химия бирергә, укырга кергәндә, уку йортына кергәндә. Мен дә үзем медицина институтына җыенган идем. Шулай килеп чыкты инде. Педагогический институтка барып кердем. Бүтән бер төрлендә саудамам, чөнки химия әзерләнгәч инде шушы химия юлыннан китәргә булдым, химия укытучысы булырга. Хезмәт юлын Мори Бүләр төп мәктәбендә башлый. Менә 300 елдан артык укучыларга химия фәннәренең нечкәлекләрен өйрәтә. Шуннан 20 елы Мөслимдә гимназиядә. Венера Гайсовна инде Мөслим гимназиясе ачылганнан бирле үзебезнең коллективта эшли. Инде ничә еллар инде медицинага баручы химия өлкәсеннән китүче укучыларыбызга тирән белем биреп, аларны инде үз сайлап алган профессияларына инде юнәлеш беріп, тирән білім беріп, аларны инде уку йортларына узаткан кеше инде. Венера Гайсовна очень уважаемая учительница в нашей школе. Она готовит высокобальников к ЕГЭ и очень хорошо преподает химию. Нам очень нравится учить этот предмет и очень благодарны Венере Гайсовне. Венера Семеновның 2 укучысы 2 ел рәттән химия фәннән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырды. Бүген алар укуларын югары уку йортларында дәвам итә. Балаларның үзләренә күбәйеп тора инде. Яратып йөриләр икән, яратып фәнне укыйлар икән. Аннан соң инде үзләренә максат куеп, шул максатка баралар икән. Шул очракта ирешергә була инде укучылар белән. Һәрбер класстан, һәрбер чыгарылышта бар. Табиб булам дигән кеше бар. Химия фәнен без 8 класстан бирле шөгыльләнәбез. Бик мөгайбәт аңлата. Венера Гайсовна безгә тәмамлана. Угыларга әзерләнәбез, төрле опытлар ясыйбыз, бик кызык. Киләчәктә химия буенча китәсем килә. Шуңа химияне бик әзерләргә кирәк. Венера Гайсовна укучыларында үз фәненә мәхәббәт уятып эшли. Аның дәресләре җанлы үтүе белән дә игътибарга лаек. Мәктәпнең химия кабинеты укучыларга төрле тәҗрибәләр үткәрү өчен иң кирәкле препаратлар белән җиһазландырылган. Дәреснең практик белән үрелеп алып баруы, чыннан да, мөгъҗизага тең фәннең чынбарлыкта ничек чагылыш табуын аңларга мөмкинлек бирә. Химия ул мөгъҗизалар өлкәсе. Анда кешелекнең бәхете яшеренгән. Акылның иң зур казанышлары нәкъ менә шушы өлкәдә ясалачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.